Кайнар ялкынлы сәламнәр сезгә, хөрмәтле минем Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Бүген без сезнең белән Уфа Нур дәүләт театры сәхнәсендә. Достар, монда бик кызу репетиция бара. Минем дә бу кызларга карап нәрсәдер эшлисе килә, хәрәкәтләнәсе килә. Гомумән сезгә яхшы энергия һәм күтәренке кайф теләп, мин сезгә игълан итәм, дуслар. Бүген без танылган җырчы, оста актер Илмир Газизуллинның иҗат кичәсендә, дуслар. Бүген без аны котларга килдек. Һәм инде әлбәттә сезне алда аның белән татлы әңгәмәләр, театр сәхнәсе арты һәм барлык кызыклы мизгелләр көтә. Шуның өчен безнең белән бергә калыгыз. Сегодня у нашего любимого, прекрасного коллеги, актера Ильмира Газизуллина юбилейный концерт. Творческий вечер. Сәлам, Илмир. Син вообще кая әзерләнәсең бу кагазларны тотып? Менә шундан шу спектакльләр, менә булар барысы спектакльләр. Шуннан өзүкләр булачак хәзер беренче отделениедә. Шуңа әзерләнәм. Бүген гомумән, бүген нәрсә? Бүген без Нур театрында, бүген синең кичәң, дөресме ул? Без шуны ишетеп килдек монда юбилең белән котларга. Бүген шунда без синең туган көнеңме, Илмир? Юбилей, бәләкәй генә юбилей. Бәләкәй генә ничә яшь була икән ул? Шәй дип әйтим икән. 45. Дуслар, үзегез аңлагансыздыр, чынлапта. Бүген Нур театрында сезнең яраткан җырчыгыз, танылган җырчы, бик талантлы актер Илмир Газизуллинның 45 яшьлек юбилей тантанасында. Дудудун. Монда бик концертка чыгара кирәк. Менә шулай. Без шундый вакытта, нәкъ шушы вакытта тотып алырга яратабыз безнең артистларыбызны, хәлләрен белергә. Әзерлектәр ничек, Илмир? Аллаһка шөкер, бик әзербез. Концертыбызның режиссеры да бар, ут та бар, сценарий да бар. Барысы да урында. Аллаһка шөкер, башкарып чыгарган ягысы бездән генә хәзер тора. Ничә ай әзерләндең? 2 ай элек башлаган идек. 3 көндә әзерләнеп беттек. 45 яшьлек Илмир Газизуллин бүгенге көндә нинди кеше, нинди шәхес үзенең тормышы белән ул канәгать микән? Канәгатьмен, Аллаһка шөкер. Җырлыйбыз да, театрда да уйныйбыз, рольләрдә дә күп. Менә бүген күрсәтәбез инде, бүген җырлыйбыз да, уйныйбыз да. Семьямда да әйбәт, Аллаһка шөкер, гаиләмдә дә кызларым килде бүген, Гөлназым килде. Сез килдегез, Туган тел, рәхмәт сезгә. Тамашачылар да тулы булырга тиеш алда бирсә. Алла бирсә, мин инде күрдем, файда анда халык бик күп җыелган, керәгә торалар башкамап. Илмир, театр, без театрда һәм синең театрда оештырыла бу матур кичәң. Син театрда эшләдең, аннан бераз гына үзаллы төркемеңне булдырып, гастрольләрдә йөрдең һәм янәдән театрга әйләнеп кайттың. Беренче тапкыр театр дөньясына атлап кергән адымнарың ничек булды ул? 1991 елда укырга кирдем. Сәнгать институтына актерлар бүлегенә беренче Нурның карлыгачлары дип аталды безнең курс. 93 елдан бeri эшли башладык. 2001 елда хәтле. 2001 елдан Айдар студиясында Айдар рәхмәт. Аннан инде 2004тән менә 2014-15ка хәтле үземнең Алтынай җыр студиясе белән бөтен Россия буйлап гастрольләрдә йөрдек. Аллаһка шөкер. Бүген Алтынайларда була, кстати. Аннан инде менә 2016 елда яңадан кайттым үземнең театрыма. Ник кайттың? Күңелең тарттымы? Чакырдылармы? Сәбәпләре нәрсәдә булды? Әллә акча җитмәдеме? Я театрда акча бармы? Әйдә, ошаклап китик әле тамашачыларга. Хәзер мин кайтканда бик әйбәт түгел акчага. Хәзер инде более-менее, Аллаһка шөкер, зарплаталарыбызны күтәрделәр. Үз үтендә театрга гына карап ятмыйбыз. Җырлыйбыз да, бәйрәмнәр дә алып барабыз, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә мин канәгатьмен тормышым белән. Безгә менә сер итеп кенә әйтеп кит әле, рольләрне күп уйныйсың, төп рольләрендә күп башкарасың. Ә иң яраткан ролең кайсы спектакльдә, нинди роль икән? Берсеннән аерып әйтерлек түгел, мин барысын да яратам. Яратмасам уйнап булмый. Уйнап дип әйтергә менә яратмыйм, яшәп булмый. Яшәргә кирәк бит. Без яшибез, Аллаһка шөкер. Илмир, туган көнең белән! Төрле тарихлар, төрле кеше язмышларын сез ачыклап китәсез үзегезнең уйнаган рольләрегез белән. Илмир, менә әйт әле, менә буламы шундый хәлләр, син бер рольне башкарасың, һәм шушы рольне башкаруың аркасында синең тормыштагы кайсыдыр хәлгә карашың үзгәрә башлый? Алай дип әйтелмим. Ну, менә без репетициялар вакытында уже теге сдача, премьера алдыннан
bosh bilan kirib ketamiz endi. Qaytqachda da azraqda biroz загруженныйroq bo'lamiz da. No, premyeradan so'ng yana o'zimizning qalbimizga kira qaytamiz. Mana tog'da oshqilab ketamiz ravni. Yo'q, bulay bularga kerak ekan. Bu turmushda bu xalga nobayroq qararga kerak ekan degan o'zingning turmushga qarashdan o'zgarami shu teatrdagi o'ynagan rollaring orqasida. Biz bitinde xalqqa narsalar yetkazishga tirishamiz. Turli obrazlar bilan o'ylantiradi. 40dan so'ng bundan o'ylandira ol. Ikkinchi turli yashay boshlaysan. Butun narsani o'ylab boshlaysan. Shunga ko'ra o'ylanmasha bo'lmay, har bir obrazni o'ylab, shol obrazlardan o'zimizga narsalar olasizmi deb so'rab berasiz. Men olamiz. Siz уже Гүлназ bilan suhbat olasiz. Qachon chiqib qolaman? Birinchida. Endi sizdan so'ng o'zi. Qo'shaqdan chiqam, bu yoqdan. Bu yoqdan nima? Endi bu yoqdan chiqaman. Biz buni olay boshlar, biz shu yoqdan chiqamiz. Ya'ni Yo'q chiqaman. biz seni buni yoqqa boshlar bo'lsa, Menga mikrofon kerakmi? Mikrofon seniki отдельно, men kiymasga qo'ydim seni mikrofon. Shuni qayzaranda. Shu men yoqdan chiqaman. Ilmirning yubileyi bilan baribizda qutlaymiz, shu qadar to'lqinlanamiz. Kollegamiz, endi uzoq yillar biz Ilmir bilan birga ishlaymiz. Mana shu shunday motor kishani birinchi topqir birga o'zdiramiz. Men ssenariyning avtori shunga borsida aybat o'ng'ishli kelib chiqsin degan tilaklar bilan qizlarga, kollegalarga amin shulay bo'lsin. Ilmir, biz seni yoratamiz. Qanday sen bor hali dunyoda. Удачи всем. Sağlıksız tiyatro sanatın suyuşu bollu dostlarımız. Bugün bizde eskitkiş motor beyrem, icad beyreme, jırmon beyreme. Nurgül Devlet Tiyatro Günlemesi'nin yoktu bizeki. Boston'un estradasının Moğlu Sandurgaşı Elmir Gazizulin'in icad kişisi. Başlıyoruz. Sizin ilk oyunlar alkışlarınızla layık sahne yıldızı Elmir Gazizulin Kuza. Ağidel kızı. Ilmir beremem bilen. Tuğan günün bilen Ilmir, sen ko'nglimizdan qutlaymiz. Ilmir abi, shin kunlar seni tuğan kunlar qutlaymiz. Esenlik, sog'lik, tozalik, g'ul boyligi, g'aylaymindigi. Ishlaringda zo'r o'ng'ishlar. Baxtli bo'l. Biz seni hurmat etamiz. Siz şunday güzel, siz şunday makul. Siz tuğan tilni qaraysiz. Ilmir mana seni maqtlar butunisi shunday tiniq aqlli deylar. Sen bu sifatlaring bilan kelishasizmi? Sen chinabda shunday kishiman, shu o'zing o'ylaysan. O'zim aqlli deb ish aytaman endi. Bik tiniqsan, ansi endi menda aytam, seni ko'pdan kuzatib kelamishinki, mana shu bikda tiniq bo'luving senga bir anishik Mishaytayinagda. iskari yo'g'on tuyasizmi? Bor, iskari yo'g'ontilari. Sizlarga bo'lar kerak senga deb aytdilar menga. Sen bo'la bilasizmi sen? Bilam da sirak, naверное. Ani shu o'ylaysan, sen mana oilangdan indirekt turmush ibdashi ekan, o'zingni aytib ketadi bizga. Yo'ratalarinda meni bek. Aybat er. Bolalar uchun aybat edi, Allohga shukr. Sholaylar shulay bo'lib qolarga yazsin. Amin. Beyram bilen. Artistning yozmishın roller bilgili desek de yolg'ishmaymiz. Ilmir ularni soni bilangina tugul, ishtaligi, tiranligi,
Түрлілігі білен де ғұрурланалар. Комедияда күлдірі, мелодрамада елата, драма трагедияларда тітрендірі. Сіздің иқтибарыңызға Әнғам Атнабаевның «Ол қайта» драмасынан үзілді. Темір болатын білен күләшіп отырдылар. Timur-Mulat näsen isam? Etmedi. Uylarımın öyle. Әтейім миссият телим ұзын ғұмыр, шатлық, бар, шатлық қуанышлар телим. Әтейі біз сені нық-нықтық яратабыз. Дорогой папочка, желаю тебе счастья, здоровья, благополучия, чтобы у тебя все получалось в жизни. Мы тебя очень сильно любим. Этье, мы тебе желаем, главное, здоровья, успехов в работе, чтобы у тебя все было хорошо, все главное, чтобы мечты сбылись. Мы тебя очень сильно любим. Папа, с днем рождения! Это что тормоз? Современные. 19-ші ғасыр, 20-ші ғасыр, 21-ші ғасыр. Құрметті тамашашылар, әлі яңа ғына Илмир Газизуллинның ижад кешесінде өзінің жырларын башқарып шықты. Татарстанның һәм Башқұртстанның атказанган артисты Тамира Саитова. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр, барыгызны да бәйрәм белән. Рәхмәт, сезне дә бәйрәм белән. Нәдә һаман дулкынланасыз әллә инде? Бүген сәхнәгә беренче тапкыр чыккан кебек әллә нигә дулкынландым. Инде бу җырымны ничә еллар җырлыйм, мин аны һәр вакыт рәхәтләнеп чыгып җырлыйм бит. Бүген үзенчәлекле ничектер сәхнәдә дә башка төрле кебек, икенче тамашачы кебек калтырый җырладым бүген җырымны. Әйтеп китегез әле, Дамира ханым, кем ул сезнең өчен Илмир Газизуллин? Ой, Илмир Газизуллин миңа беренчедән бик элекке якын достым дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки мин Уфага менә 1998 елны килгәннән бирле Илмир белән Гөлназны беләм. Без аның белән рәхәтләнеп яңадан яңа рольләр эшлибез, Аллага шөкер. Мин аңа чын күңелемнән, ихлас йөрәгемнән уңышлар телим. Уңышлары өелеп килсен, рольләре уңышлы булсын, тамашачы ярата торган булсын. Яраттыра белә ул безнең Илмир. Җырлары да шул тикелем күңелгә рәхәт, дәртле дә, моңлы да. Шуңа күрә Илмир, біз сені бик яратабыз. Зур уңышлар телибез сиңа, саулык, сәламәтлек, иң мөһиме гаилә бәхете. Илмир, безнең кумир! Дуслар, карагыз әле менә бу затлы киенгән ханымга, бу отышлы тормыш әсәрендә Тамарочка ролен башкарган ханым, шулай ук Илмир Газизуллин белән алар яңа гына үзекне күрсәттеләр. Хәерле кичләр. Тамарочка дип дәшергәме сезгә? Рауза дисәгез дә була, паспорт буенча мин Рауза, үзем инде Тамарочка дип бирсәм үземне, бөтен өстенә дә Тамарочка дип представлять итәм. Нинди икән ул Илмир Газизуллин бүгенге безнең кичә безнең герой дисәк тә Тамарочка өчен? Илмир Газизуллин, он демон. Ул үзен представлять итә демон. Ул демон дигәч, Тамарочка бөтенләй югалып кала. Югалып кала да телен югалта. Шуңа күрә аның өчен, Тамарочка өчен Илмир Газизуллин иң матур, иң шәхес, иң стильный, стилизованный, за границадан кайткан дип уйлый аны. Шундый матур костюмда, шундый матур кыяфәттә, шундый егет итеп үзенә кияүгә чыгырлык егет дип эзләп Тамарочка аны электр бала. Тормышта сез аны электр идегезме Илмир кебек кешене? По гороскопу весы үзе Илмир Газизуллин үзе еще шундый матур. Конечно, обязательно. Идегез әле бергәләп менә Илмир Газизуллинның репертуарында шундый бомбический җырлар бар бит, Агыйдел кызы, юллар. Идегез бергә җырлап китәбезме? Агыйдел кызы, шуннан сез миңа булышыгыз, Агыйдел кызы. Рәхмәт зур итеп сезгә. Илмир, мин сине яратам. Дуслар, театрның гримеркалары, алар инде бай, монда менә шушындый үзенчәлекле калфаклар, шундый костюмнар да бар. Мин дә үземә киеп таманлап карага булдым. Килешәме минем итегем?
Хәзер теге көз ойлары битендәйме, тышта салкын айтты. Мында итек киеп куйган аяклар җылып китте әле, дуслар. Мин уйлыйм инде сезгә сөртеп кенә тапшыру күңелләрегезгә һәрвакыт җылылык бүләк итеп торадыр дип. Шуның өчен һәрвакыт Роза Хайруллина сөртеп кенә тапшыру белән бергә булыгыз. Почетной грамотой Министерства культуры Республики Башкортостан награждается Газизуллин Ильмир Яхеевич за многолетний добросовестный труд в области культуры и большой вклад в развитие театрального искусства Республики Башкортостан. Министр культуры Республики Башкортостан Шафикова. Министерство культуры Республики Татарстан. Почетная грамота. Награждается артист Уфимского государственного татарского театра НУР Газизуллин Ильмир Яхиевич за вклад в развитие культуры. Министр культуры Республики Татарстан Аюпова. Дуслар, театрның сәхнә арты бу бүтүнләй башкача кызыклы икән. Менә шушындый матур итеп кенә, сәер генә дисәң дә кыйынган бер актрисабыз басып тора. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Сез нинди рольне башкарасыз хәзер Эмир белән? Мин бик бәхетсез хатын кызның ролен башкарам. Ул нинди? Бик бәхетсез Хижрәт спектакленнән бу инде менә бик бәхетле мулла кызы, шул кадәр укымышлы, шул кадәр әйбәт кыздан инде бөтенләй түбәнчелеккә төшеп беткән һәм дә инде бөтенләй шушы артист артыннан ишеп жүнсезләнеп беткән кызны уйный. Эльмир нинди рольне башкара һәм сезгә бу әсәрдә, бу спектакльдә Эльмир белән уйнау ничегрәк икән? Хөрмәтле Эльмир әфәнде, безнең яраткан Эльмир абыебыз инде әлбәттә бик әйбәт артистны, аферистны уйный. Ох, тормышта аферист булганы булгаладымы аның? Сез бит инде теге сәхнә артында да аралашасыз, тормышта да аралашасыз, театрда да аралашасыз. Дөресен әйтим. Дөресен сер итеп кенә тапшыру, бары тик дөрес мәгълүматларны гына сөйләргә һәм җиткерергә тиеш тамашачыларга. Эксклюзив материал. Эльмир абый, аферист бер кашанда булганы юк. Һәм бер-ике генә теләк Эльмирга. Эльмир абый, уңышлар сиңа, чын күңелдән, бар йөрәгемнән уңышлар телим. Әсим, Афелия. Моннан соң мин Бранд, син Афелия. Аңладың? Эльмир турында нәрсә әйтәсем килә? Ул шул хәтле матур кеше, аның күңеле белән матур кеше ул. Иҗат кешеләр алар шундый булырга тиештер дә инде ул. Шуңа күрә мин аны чын күңелемнән шушы матур иҗади бәйрәме белән, юбилей кичәсе белән котлыйм. Аңа әлбәттә инде иҗади уңышлар телисе килә. Сәламәт булып, тагын озын-озак еллар шулай матур итеп эшләргә язсын. Рәхмәт теләкләрегез өчен. Матур дип әйттегез, күңеле белән әйме. Аның бүген менә бөтенесе мактыйлар әйме. Гөлназ, әйдәгә бер-ике тискәре сыйфатны әйтеп китегә Эльмирның. Үзе ишетсен дә, үз өстендә эшләсен дә үзгәрсен. Нинди ике тискәре сыйфаты бар икән Эльмирның? Икәү генә. Тискәре сыйфаты. Нәкъ шулай. Менә беләсеңме, Роза, мин Эльмир турында бер андай әйбер әйтә алмыйм. Аның юк шикелле ул тискәре сыйфатлары. Менә була бит шундый кешеләр. Юк, не придерешься бер яклап та. Ишеттегезме, дуслар? Бу чын күңеленнән Гөлназ Бектемирова Эльмир Газизуллин турында шулай диде. Ничек әле сезнең кайфлар, Эльмир? Шәп, хәзер җырлый башлыйм, Алла бирсен. Гомумән сезгә җырларгамы күбрәк ошый, әллә инде рольләр башкарыргамы? Икесен дә яратам.
Икесин да шын йөрәктән, шын күңелдән башкарам. Илмир, менә шушында мизгелләре шуны сорау бирәсе килә. Бүген сезнең туган көн, бүген сезгә теләкләр телиләр. Сезнең алдыгызга килеп басты алтын балык. 3 теләк, нәрсә теләр идегез сез? Әлбәттә, сәламәтлек һәм имин тормыштан башка менә үзегезгә сез бүген нәрсә телисез? Нәрсә сорар идегез? Дөньялардан чыккан теләрем. Әлбәттә. Шулай. Шуннан соң сәламәтлек. Юк, әйдә, сәламәтлек дөньялар тыныч булсын. Ансы әлбәттә һәр вакыт күңелдә чыга торган теләкләр. Менә алтын балык килде ди. Сезнең иң шундый кеше теләгегезне хәзер мин сезне кабул итәм ди, булдырам ди. Нәрсә теләр идегез, нәрсә сорар идегез? Бәхетле итеп яшәргә. Болай да бәхетле итеп яшибез, Аллага шөкер. Нәрсә өчен соң сезнең өчен бәхет? Исәнлек булганда, гаиләдә барысы да яхшы булганда, эштә барысы да яхшы булганда, шул зур бәхет. Алтын балыктан сорар идем, ипотеканы тизрәк күрә бетерде. Ярый, менә Илмир. Беренчесе булды. Икенчесе нәрсә? Икенчесе, әйттем бит инде. Дөньяларыбыз тыныч булсын дип. Бәхетле итеп яшәргә инде, сау сәламәт булып, менә шу театрында эшләп, Алла бирсә, званиялар алып, Алла бирсә. Дуслар, яраткан җырчыбыз Илмир Газизуллинның ишәк кичәсе бик күңелле, бик шәп бара. Менә карагыз әле, сәхнә тулы артистлар. Хәтерлисездер, Илмир Газизуллин кайчандыр үзенең алтын ай төркемен барлыкка китереп, матур итеп гастрольләрдә йөргән иде. Менә әле мин карап торам да сәхнәгә, нәкъ шул алтын ай төркеме әле чыгыш ясыйдыр кебек. Әй, рәхәт дуслар. Кызлар, сөйләп китегез әле безгә сер итеп кенә. Илмир Газизуллин гаиләдә нинди әти икән ул? Нык кыйбат әти. Менә кайсы сыйфатларын сез аның ачыклабрак әйтеп китәсегез килә? Нык яхшы әйти. Нык кыйбат әйти. Бер нәрсәдә, пример для подражания. Герой безнең өчен опора. Сиңа уңышлар, кәефләр, сәламәтлек, тазалык теләп, үземнең исемнән телеканал туган тел исемнән сине котлыйм. Шундай сиңа диплом зур өлеш безнең татар башкорт эстрадасында зур өлеш керткән өчен, мәдәнияткә, театрга өлеш керткән өчен телеканал туган телдә шуны сине диплом. Бу шәшәкән сине безнең кызлар җыйганны, но баны син Гөлназарны ярабы. Хәерле кич, кызлар. Исәнмесез? Хәерле кич. Сезне гомумән әйдәгез әле искә алып китегәр, кайчан ничек күреп үзенең төркеменә чакырды икән Илмир Газизуллин? Хәзер инде ул вакытларга 13 ел үтеп китте инде. Менә бүген концертта әйткән идем, бер көнне, апрель ае иде, безгә менә безнең якташыбыз Марат Шаһиддинов шалтыратты да, менә безнең төркемгә, алтын ай төркеменә, Илмир Газизуллинның төркеменә безгә бик вокалистка кызлар кирәк диде. Менә иртәгә ул суббота иде, воскресенье менә килеп итсәгез, алабыз без сезне дип әйттеләр дә, без шул вакытта уйладык та, бөтен эшләребезне ташладык та, без уже воскресенье, бит көнендә уже Уфада утыра идек. Һәм дә менә безне Илмир абый студиясында тыңлады да алды үзенең группасына. Әлеге булса истә, ул шуны менә хәзер бу җыр була дигән әйтәм. Без беләбез, хәзер бу җыр була. Без беләбез әйтәм. Хәзер моны белмисездер дия. Буны әйтәм, без аны да беләбез, ул җырны да. Әйтәм бит, онарда җырларга безнең зур хыял иде, ул хыял. Тормышка ашты, менә күп еллар инде бергә тормыш юлы бик тә әйбәт булды. Тормыш юлыбызда Илмир абый килеп чыккан инде, без бик тә шат сәхнәгә алып чыкты. Ул безгә этәргеч булды, ул безгә әти дә булды, абый да булды, җитәкче дә булды, барлык эшләргә, ниләргә өйрәтте. Biz onlarga bik de rahmetlibіз. Belki ol kelip çıkmasa biz zor sahnəyə çıkmasıyıq da. Mene onun etərgeçi olub kelip çıktık. Ham tiləklər ağam.
Иң беренче исәнлек телибез. Гаилә бәхете, күп еллар шулай тамашачыларны шатландырып, яңа спектакльләр белән, җырлар белән зур сәхнәдән төшмәсен. Шулай итеп, юбилей кичләрендә очрашып тора ястын, исән булсын, гаиләсе белән, балалары белән, оныклар алда Алла бирсә көтсен. Без аларны яратабыз. Сәлам Айнур. Исәнмесез, хәерле кичләр. Ничек хәлләр? Бик җаваплы эш бит инде бу концертны алып кайту. Ничек хис итәсең үзеңне? Әле инде безнең көндәлек эш дигәндәй шундый бит инде без артист халкы удивляться итеп торырга тиеш түгел. Илмирның инде концертын чын күңелдән ихлас итеп алып барырга ризалашты һәм инде әлегә кадәр матур бара дип уйлыйбыз. Халыктан сорарга кирәк инде. Без монда күзәтәбез, бик матур, бик күңел алып барасыз. Әйтеп кит әле Айнур, менә Илмир кеше буларак синең өчен нинди кеше ул? Илмир ул бик җитди карашлы, бик ответственный, менә чын дус кеше дип әйтергә мин аны. Ул сәхнәдә ул талантлы актер, аның белән уйнавы җиңел. Җиңел ул безгә менә актерларга бер-береңә пища бирәбез дип сөйләйбез бит инде, әйме. Ул һәрвакыт аның белән җиңел, ул менә шушы бик яхшы кеше. Кайсы сыйфатын Илмирның үзеңә үрнәк итеп алырың? Илмирның акылын, нык акыллы кеше ул. Менә мин аңа сокланам инде, ул шул тиклем тәүфиклы, акыллы кеше ул. Мин аңардан да тәүфиклырак кеше күргәнем юктыр әле ул җегетләр арасында. Шуңа күрә бик тыйнак ул, беркайчан да масаймай, борынын күтәрмәй, һәм Илмир һәрвакыт шундый булып кал. Сине дә үлеп мактыйлар, ярдәмчел, тыйнак диләр. Сәхнәләрдә сокландыра, позитив уйнап диләр. Чит җирләрдә күп яшәгәч, күзләр ачыла иркәм. Гел-гел генә тыйнак булу артык шәп түгел икән. Бу эшкә дә, тормышка да, иҗатка да кагыла. Игелекне йомшаклык дип аңлаучылар табыла. Югарырак үрлим дисәң, баскычлар саный-саный, иркәм бераз әрсез, усал, нахал булсаң да ярый. Biz indi bugün şunday bik matur beyramga җыелдык. Безнең минем дип әйтсәм дә була, почти якташыбыз, күрше район, Стәрлебаш районыннан дустыбыз Илмир Газизуллинның бәләкәй генә юбилеен үткәрәбез. Аллага шөкер, менә сәхнәбездә гөрләп аның концерты бара. Без инде әлбәттә аңа ярдәм кулын сузабыз. Коллегаларыбыз барыбыз да бергәләшеп аның бәйрәмендә катнашабыз. Билдән сөйләп китегез әле, менә күптән түгел генә сезнең бит инде премьера булды, әйбәте, театрыгызда. Шушы премьерада мин ишеттем, сез бер-берегезне алыштырасыз, яисә бер сүз әйткәндә дублерлар икәнсез бер-берегезгә, әйме? Менә шуның турында бераз сөйләп китсәң безгә. Менә монысы кызыклы хәл булды. Безнең инде ул спектаклебез Хыял йорты дип атала. Илгиз Зайниевның пьесасын куйды, сәхнәләштерде. Безнең шулай ук Миякә районы егете, Башкортстанның атказанган артисты Валиев Илдар Иршатович. Менә аның күзлегеннән караганда, ул безне икебезне дә бер рольгә куйды. Без Салават ролен икебез дә башкарабыз. Дублерлар буларак бер-беребезне һәр вакытта да бер-беребезне һәр вакытта да поддерживаем. Ничек була ул? Куәтлибез. Куәтлибез. Ул уйный алмаганда мин, ягъни мәсәлән, киресенчә, мин уйный алмасам, ул уйный инде. Менә халыкның фикере ничек икән, ишеткәнең булмадымы? Син яхшырак уйныйсыңмы әллә Илмир Газизуллинмы? Менә анысын әле төплегенә әйтеп булмый. Чөнки без 27нче сезонны ябып куйдык шул спектакль белән премьера, һәм инде ачып җибәрдек әле яңа гына сентябрьнең 19-20-сендә. Әле отзывлар бик ишетелгәне юк. Шуңа карамастан шушы спектаклебезгә тамашачылар өзелмей тулы заллар тутырып килеп карыйлар. Без зур рәхмәтлебез әлбәттә. Илмирга бүгенге көндә нәрсәләр теләр идең? Нәрсә җитмәй аңа бүгенге көндә?
Илмирға коллегам буларак, партнерыбыз буларак, аның бар айбері дә үз урынында. Худай Тәгалә сәламәтлек бирсен. Һәм инде озын-озак еллар бергәләшеп, матур итеп, шушы Нур театрыбызда бергә иҗат итәргә насыйп булсын. Basıp sayır Mırlık işte kalyan garmun Mırlık işte kalyan garmun Simbalı maaştın yerine Araştırlar Hadi onların bu arasında biliriz İyiyiz bunlar Garmolumna Garmolumna Ontasım yok Ontasım yok Uriganda da Kurmerge Kuriganda da Garmolumna çıkıyoruz Сәлем, Эльвира Бегалиева бүгінгі тамашаны алып барушы. Хәлләр ничек, Эльвира? Әйбәт, хәлләр бик әйбәт. Үзең алып барасың, үзең бейсең, ничек барсың, өлгерәсең ул? Өлгерәбез, без шундый өлгер кешеләр. Татарлар бит без. Эльмир нинди кеше ул синең өчен, әйдә шунда безгә өлгер генә сөйләп кит әле. Эльмир турында бик күп сүзләр сөйләсе килә минем. Эльмир бик кешелекле, бик чын күңелле, шундый тугры дус ул. Бүтән серләрне сөйләсәң дә ул сиңа үзенең совет ничек булды торсын? Киңәшләрен биреп, мин аны абыйымны тыңлаган кебек тыңлыйм. Иң мөһиме сәламәт булсын, гаилә бәхете, уңышлар, сәхнәдә балкып торырга гомер бакый. Балалар бәхете күрергә язсын. Зур рәхмәт. Рәхмәт, һәм инде без Эльвираны сәхнәгә озатабыз, чөнки дуслар, монда инде гримеркалар тезелеп киткән. Гомумән театрның сәхнә арты үзенчәлекле, үзенә бер менә безнең күрәсезме, дуслар, бик тә матур шундый әйтергә кирәк, тагы да үзенчәлекле футболка. Һәм монда Эльмир дип язылган, йөрәкләр төшерелгән. Бу инде Эльмир без син яратабыз дигән аңлатадыр инде. Günler boyu seni oyalayım, hislerini kıyamayım. Әйе, дуслар, сез нәк сер итеп кенә тапшыруын карыйсыз. Җәлил, әйдәле сөйләп кит әле. Мин беләм, сез Алтынай төркемен бергә башлап җибәргән идегезме соң? Инде әйдәле үзең тамашачыларга сөйләп кит әле шуның турында. Хәерле кич, Роза, хәерле кич туган тел тамашачылары. Юк, без бергә башлап җибәрмәдек. Эльмир абый аны үзе башлап җибәрде. Просто миңа шулай насыйп итте Ходай. Аскында Эльмир Газуллин концертына килеп, мин аңа җырлар тәкъдим иттем. Беренче җырны тәкъдим иттем, һәм ул шул ук көнне тыңлап алам диде. Шуннан соң безнең дуслык китте. Ул вакытта мин Себердә эшләйдем. Бер ай вакытта эшләйм Себердә. Кайткач Эльмир абыйга шалтыртам да, Эльмир абый, мине давай гастрольгә йөртә әле дидем үзең белән. Ал әле. Урының булса. Ярар. Шулай Эльмир абый белән гастрольдә йөри башладык бергә. Аңа зур итеп рәхмәт әйтәсем килә Эльмир абыйга. Шуннан да ул мине зур сәхнәгә чыгарды. Ул минем җырларны иң беренче булып популяр җырлардан ул җырлый башлады. Зур рәхмәт аңа. Һәм нәрсә теләйм бүген аңа? Аңа бары тик изге теләкләр инде. Гаилә бәхете. 3 кызын да матур итеп кияүгә биреп, бәхетле бабай булып яшәргә. Эшендә уңышлар инде һәм иҗади уңышлар, әлбәттә иҗади уңышлар.
Сүзләр бер булсын, уйлар бер булсын дип, менә шулай матур итеп, эчтәлекле итеп җырлыйлар безнең Илмир Газизуллин һәм аның сөекле тормыш иптәше Гөлназ Газизуллина. Дуслар, тегезә бергәләп карап киттек әле бу искитмәле, матур, мәхәббәтле парга. Хөрмәтле сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары, сезнең каршыгызда Илмир Газизуллинның тормыш иптәше Сылу күркәм ханым Гөлназ. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, Роза. Ничек хис итә икән Гөлназ үзенең тормыш иптәшенең беренче тапкыр шундый грандиоз юбилей тамашасында? Беренче тапкыр дип инде беренче тапкыр түгел, 35 яшын үткәргән ик шулай грандиозный итеп. Абысы инде уже Нур театрында ишүдә матуррак, ишүдә күңеллерәк үтә. Дулкынлангыч, конечно. Но нык күңелле, нык матур, шу хатын тулып зал килгән кеше матур инде бик Аллага шөкер әйбәт үтте дип уйлыйбыз инде без. Гөлназ, сер итеп кенә әйтик әле, ничә ел бергә яшисез хәзер Илмир белән? 25 ел бергә. Дуслар, сез миңа ышанасызмы, юкмы? Шушы менә чибәр Сылу ханым хәзер 25 ел дәврендә тормыш иптәше һәм 3 кызның әнисе. Гомумән, Илмирне тормыш иптәше итеп сайлаганда, аның кайсы сыйфатлары сезгә аеруча ошады һәм ни өчен сез аны сайладыгыз? Илмирне? Илмир иң беренче, ул үзенең яшенә туры килми, хас түгел дип әйтәм. Ул нык акыллы, ул нык итагатьле, ул кешелекле. Аны шутлап ашсаң, шуты җитмәскә мөмкин. Гөлназ, менә беренче тапкыр аны күргәнегез хәтерегездәме? Хәтеремдә, конечно. Кайчан, ничек булды ул? Беренче тапкыр мин Илмир белән таныштым. Уфада ул театральная весна бәйрәмендә. Анда нибары без 2нче курста гына укыйдык Илмирдә, миндә. Шунда таныштык беренче тапкыр. Аннары уже яңадан 1 елдан соң, 1 елга безнең элемдә булмады, бердә танышмак та, күрешмәк тә. Ровно 1 елдан соң инде уже без танышык та, аерышмадык та, өйләнештек. Беренче күрүдән мәхәббәт уянды дип әйтә аласызмы? Әйтәләмәе. Беренче мәхәббәттер инде. Бүгенге көндә нинди хисләр? Шул мәхәббәтне саклап кала алдыгызмы, әллә инде хәзер теге башкачарак хисләрме? Әле булса да бер-беребезне нык итеп яратабыз, күзләренә тимәс. Сез менә үзегезнең кызларыгызга Илмир кебек үк тормыш иптәшләр идегезме? Обязательно. Именно әтиләре кебек ир тапсыннар, Алла бирсә, егетләр очрасын, егет кызларыбызның арасында, юлларында. Менә аның театрда башкарган рольләре арасында иң күңелегезгә ятканы кайсысы? Әллә инде аның һәрбер роле матур, һәрбер роле үзенчәлекле, һәрбер роле истә калырлык шундый образлар тудыра безнең Илмир. Менә Гөлназ, өйдә бит инде Илмир үзенең төп рольләрен беренче тапкыр башкарыр алдыннан дулкынланадыр, ничектер менә борчыладыр. Сез андый вакытта сез нәрсә эшлисез? Без сүзләрне хәтта бергәләп ятлыйбыз. Балалар ятлаша, без татарча сөйләшәбез өйдә. Шуңа күрә безнең өчен нык рәхәт, без Илмирга ярдәм итәбез кулдан килгәнчә. Сүзләрен бергә ятлыйбыз. Һәм менә Илмир Газизуллинның тормыш иптәше Гөлназ бүген Илмирга нәрсәләр теләр иде икән? Мин Аллаһ Тәгаләгә нык рәхмәтлемен, ул минем юлымда очраганга. Шушы 3 кызымның әтисе булганнан нык бәхетлемен, нык рәхмәтлемен аңа. Ул булмаса, ул кызлар булмас иде. Шуңа күрә аңа телим ныклы саулык, исәнлек, гаилә бәхете. Эшендә уңышлар, яңадан матур рольләр аңа иҗат итәргә язсын. Без аны нык итеп яратабыз, кызларым белән, 3 кызым белән без аны нык хөрмәт итәбез. Без Илмир белән инде әйтергә дә куркыныч дип әйтер идем, инде 90нчы еллардан бирле бергә эшлибез. Бик күп матур рольләр аның белән башкарырга туры килде. Аны мин артист буларак та, җырчы буларак та, кеше буларак та бик нык хөрмәт итәм. Чөнки безнең Илмирыбыз менәмен дигән әти кеше, бер дигән артист, искиткеч матур, моңлы җырчы. Кеше буларак бигрәк тә мин аны елдан-ел тагы да күбрәк ача барам. Нинди сыйфатлары менә сез аны ачасыз, беләсез, менә күпме коллегаларыгыз, күпме хезмәттәшләрегездән, актерлардан сорап киттек, барсы да акыллы, тыйнаклылар. Менә сез нинди яңа сыйфатларын әйтеп китерегез безгә Илмирның?
ул бик тә нык кешелекле. Кешенең хәлен аңлый торган, кешенең хәленә керә торган һәм дә инде бик нечкә күңелле дип күрәм мин аны. Ул инде үзенең туган ягын, үзенең әнкәсен, үзенең балаларын, үзенең гаиләсен шул тиклем нык ярата, шул тиклем хөрмәт итә. Үзенең нигезен, үзенең гаиләсен, үзенең әнисен, әти-әнисен яраткан кеше ул тормышта да үзенә тиешле юлны таба һәм бик бәхетле булып яши дип уйлыйм. Без дә сезнең белән бик килешәбез һәм әйтер теләкләрегез Илмирга. Илмирга бары тик бүген иң изге теләкләр генә. Иң беренче чиратта исәнлек, саулык, тазалык, иминлек, менә дөньяга тудырган кызларын матур итеп кияүгә биреп, матур итеп аларның да бәбиләрен күреп, матур итеп үз нигезләрен корып, шаулап гөрләп яшәсеннәр иде. Без бит инде бер-беребезнең шатлыгын, куанычын күреп ниндидер ләззәт табабыз. Менә инде озак еллар бергә эшләгән коллегаларыбыз, без инде бер туганнар кебек. Без сәхнәгә чыкканда да бер-беребезнең җилкәсенә таянып, бер-беребезгә зур ышанычлар баглап чыгабыз. Һәм киләчәктә дә шулай бергә матур итеп эшләргә язсын, матур итеп иҗат итәргә язсын. Бәлки әле Илмир белән берәр дуэт та әзерләп җырларбыз. Хөрмәтле тамашачылар, дуслар, сез ничек уйлыйсыз? Менә бу актриса кем ул? Кем ул? Без аны сезгә алдагы минутларда күрсәтеп киткән идек инде. Кем икән ул? Кем буласыз сез? Әлбәттә мин Чулпан Раянова. Нәкъ кайсы рольне башкарган, әйдәр искә төшереп китик әле. Искә төшерсәгез бигрәк тә кызыклы булыр иде. Чөнки без артистлар шулай бер карасаң яулыклы, бер карасаң шәш тарашыбызны инде бөтенләй туздырып чыгабыз шулай итеп. Ә сезгә ошыймы артист булуы? К сожалению, ошый шуның өчен артист булып эшләп йөрим. Акчаны күп түлиләрме? Бик күп. Преданный патриот театра, патриот семьи. Сіз барығызда шундайсыз. Мен ғұрланам. Рахмет сізге мін. Сіздің успехларыңыз меңа тұрмыш бере, меңа исәнлік бере. Рахмет сізге. Оқытушыға ең зор шатлық, ең зор бәқіт. Оның оқушылары сеннен дә күчлерәк булсалар. Ғұрланам олар белән. Шатланам. Һәм көнләшәм. Оларға зор бәхет тілейім. Олар ғайләдә құра білділер, театрға преданный була білділер. Бүтін ішлерін матур ішлейлер. Қазір шундай бейікліккә менділер. Мен олардың бәхеті білән яшайым. Менің тұрмышым олардың успехы білән бүтін рәхәт тұрмышым, шатлығым. Шынапта Илмир бит менекі де оқытушы. Ең бірінші мен аның білән эшләй башлаган идем 90-шы елларда. Һәм менә хәзер шынапта бирәкәй генә бер юбилей һәм үзенең бүтән нәрсәгә ул оста, артист ул, җырчы ул шуны бүген күрсәтте һәм шынапта сокланып утырдым Илмирга. Сокланып кына утырдыгызмы, әллә инде тәнкыйть сүзләре дә бармы? Әйдәгез, бүлешеп китегез безнең белән. Юк, тәнкыйть сүзем юк. Бүген ул тәнкыйть сүзен әйтмибез. Тәнкыйть сүзе беләсең, ул репетиция вакытында, кайбер чакта даже колактан колакка гына әйтелә торган сүз. Тамашачы иң беренче безнең әлбәттә безгә хак куя, кем икәнебезне аңлата. Бүгенге тамашачы Илмирга бик зур олы хак куйды, бик зур күтәрде. Шуның өчен мин бик шатмын. Дуслар, популяр җырчы, танылган актер Илмир Газизуллинның иҗат кичәсен нәкъ аның хит җырларының берсенең сүзләре белән тамлыйсы килә. Исән чакта күреп-күрешеп калыйк. Җир астында юллар юк. Әйе, шулай дуслар. Мин дә инде сезгә Роза Хәйруллина сертификат тапшырып алып баручысы барыгызга изгелек, иминлек,
матурлык телим. Ә инде Илмир Газизуллинга киләчәктә дә гөрләп иҗат итәргә, үзенең әле яңадан-яңа рольләре белән, матур җырлары белән тамашачыларга һәрвакыт яхшы, ихлас энергиясын бүләк итүен телим. Киләсе очрашуларга тиклем сау-сәламәт булыгыз, дусларым. Пока-пока.